Бахрейн королі Владимир Путиннің инаугурациясынан соң шет елден келген қонақларның біріншісі. Гарәп илләре арасында соллы мәмләкәт белән Россияны күптәнге багланышлар бәйли. Хәзер Бахрейн Гарәп дәүләтләре лигасында рәислек итә. Якын көнчыгыш иле принцы Хамад бен Иса әл-Халифиның Россиягә моңарчы да килгәне бар. Татарстан җитәкчелегенең дә тәүге очрашуы гына түгел, нәтиҗәсе икътисади күрсәткечләрдә чыгыла. Сәүдә әйләнеше арта, максат кызыксынулар уртакка әйләнә. Ваше Высочество, для нас большая честь видеть вас в России и пожать вам руку, увидеть вас энергичного, крепкого. Поздравляю с успешным проведением Лиги арабских государств, большое мероприятие. В то же время вы дали поручение, чтобы ваша делегация на нашем Казань форуме приняла участие вместе Татарстанда үткән халыкара зур вакыйга Казан форумга тукталдылар. Анда Бахрейн делегациясе дә катнашты. Патша гаиләсе әгъзалары исә Татарстан рәисе җитәкләгән Россия ислам дөньясы стратегик күзаллау төркеме эшчәнлегендә актив катнаша. Мәскәүдә аралашканда да дустана мөхит сизелә. Мы замечаем теплое и уважительное отношение его к исламу. Кунак Владимир Путинның Россия мөселманнарына теләктәшлек күрсәтүен билгеләп үтте. Исламга уңай мөнәсәбәтне дә югары бәяле кунак әйтүенчә, моның белән Россия дустана булуын дәлилләй. Наша страна перефокусируется на восточное направление в целом. Илебез көнчыгыш юнәлешенә йөз тота. Бу көньяк көнчыгыш, Азия, Ирак һәм якын көнчыгыш. Монда Бахрейнның аерым урыны бар. Аның позициясе үзгәрешсез. Чит илләр йогынтысына карамастан үз юнәлешеннән тайпылмый. Төбәкләрдән Татарстанның да монда үз өлеше барлыгын билгеләп үтәр идем. Бахрейнцы, несмотря на сильнейшее давление извне, проводят самостоятельную линию. Кем белә, Россиягә киләсе сәфәр вакытында король бәлки Татарстанга да килер, очрашуда рәис шул хакта искәртте. Рәсми очрашулар бүген Мәскәү Кремлендә дәвам итте. Корольне Владимир Путин кабул итә. В следующем году мы отмечаем 35 лет установления дипломатических отношений между нашими странами. За эти годы многое сделано в строительстве отношений между нашими государствами. Владимир Путин кунакны Казанда көзен узачак БРИКС саммитына чакырды. Корольгә бүләк итеп, Татарстанның Алабуга шәһәрендә җыела торган премиаль Аурус машинасын тапшырды. Радик Гыймаев, Динә Гызалиева, Дмитрий Шилов, Александр Ярашов, Матвей Шинкаренко, Яңа Гасыр каналы, Мәскәү.